Есәмізі эфирда яңалыклар чыгарылышы студияда Роз Хабибуллина алга таба төп темалар турында. Шоллы белгечләре Израиль практикасына йөз тоталар. Пенсионерларның куркынычсызлыгын тәэмин итү максатыннан аларның фатирларына хәвеф тоймасын тоташтырырга телиләр. 62-нче комплекста яшәүче ир-атны мәҗбүри рәвештә икенче фатирга күчерәләр. Моның сәбәбе торак коммуналь хезмәтләр өчен 170 мең сумнан артык бурыч. Тулырак Эльвина Андерова сюжетында. 35-9-1 йортында яшәүчеләр яңа ашамлыклар кибете ачылышына каршы чыга. Ни өчен? Бу хакта Мәрьям Файрушина сюжеты. Шоллыда яшәүче пенсионерларның куркынычсызлыгын тәэмин итү максатыннан аларның фатирларына хәвеф тоймасын тоташтырырга телиләр. Ярчалыда өлкән буыннар өчен яңа хезмәтләр күрсәтү программасы эшләнә. Шоллы белгечләре Израиль практикасына йөз тоталар. Теманың дәвамы Лилия Гатина материалында. Яршалда өлкән кешеләргә хезмәт күрсәтүне уңайлы һәм инновацион итү буенча җитди эш башланган. Бүгенге көндә 677 кеше фатирларында социаль хезмәт күрсәтү исемлегендә тора. Шуларның 165-е даими социаль һәм медицина ярдәменә мохтаҗ. Кирәкле ярдәмне вакытында күрсәтү алар өчен аеруча мөһим. В Израиле одно из направлений услуг ухода – это браслеты с тревожной кнопкой. То есть человек может нажать на эту кнопку, у них срабатывает сигнал в диспетчерский центр, и там идет реакция. У человека спрашивают, нужна ли ему медицинская помощь или какая-либо другая. И тут же одновременно идет сигнал социальному работнику о том, что его подопечный нуждается в помощи. Әмма бездә мондый системаны гамәлгә кертеп булмый, чөнки әлеге финанс мөмкинлекләр юк, ди Эльвира Мифтахова. Шуңа күрә безнең белгечләр бу мәсьәләне хәл итү юлларын тәкъдим итәләр. Попробуем на телефоны наших подопечных запрограммировать кнопку быстрого вызова с телефоном социального работника, чтобы пожилой, если вдруг ему становится плохо, нужна помощь, и он не искал в спешном порядке, по какому номеру позвонить, это занято, не занято, он бы нажал на определенную кнопку, и вызов поступил бы социальному работнику. И тогда бы уже социальный работник среагировал, вызвал бы медиков или помощь какую-то. Мондый программалаштыруны телефоннарга социаль хезмәткәр һәм өлкән кешеләрнең ризалыгы белән генә урнаштырырга мөмкин. Шәһәрдәшләр мондый яңалыкка каршы түгел. Шот дип инде миңа кирәк түгел инде, но кемдегәдер кирәктер дип уйлыйм. Бар бит инде ширле кешеләр, төрле кешеләр бар. Уларак кешеләр бар, возрастта, который памятлары юк ниләре, но минем өчен бик кирәк түгел дип уйлыйм әле пока. Халыкка социаль хезмәт күрсәтү үзәгендә хәзер әлеге системаны гамәлгә кертүнең барлык нечкәлекләрен өйрәнәләр һәм киләсе елга әлеге программаны эштә сынап карарга вәгъдә итәләр. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. 35-нче комплекста тагын бер азык-төлек кибете ачылырмы? 35-9-1 йортында яшәүчеләр яңа объектка каршы. Әлеге мәсьәлә уңай хәл ителгән очракта торак булмаган бүлмәләрнең милекчесе кибет ачылачак залда реконструкция ясаячак. Йортта торучылар моңа ризалык бирмәделәр, әмма төзелеш эшләре инде башланды дип зарлана алар. Шәһәрдәшләр бу мәсьәлә йортның гомуми җыелышында хәл ителергә тиеш дип уйлый. Теманы Мәрьям Файрушина дәвам итә. 35-9-1 йортында җыелыш бара. Яңа кибет ачу мәсьәләсе турында фикер алышалар. Әлеге йортның беренче каттагы торак булмаган бүлмәләрнең милекчесе Ленар Шәрипов. Биредә азык-төлек кибете ачырга уйлый. Әмма аны булдырыр өчен реконструкция ясарга кирәк. Шәһәрдәшләр фикеренчә, беренче кат зур кибеткә исәпләнмәгән. Реконструкция тискәре нәтиҗәләргә китерергә мөмкин ди алар. Кибет ачу турында да аларны беркем дә кисәтмәгән. Кибеткә килә бит инде машиналар, ризыклар бушатырга. Аның өчен урын юк. То есть иптәш Шарипов беренче этажның тәрәзәләрен ярып, кисеп, реконструировать итеп, шунда именно шушы машиналар килер өчен урын ясарга тиеш була. Ул урынны ясар өчен безнең собственникларның ризалыгын алырга тиеш. По закону. Безнең ризалыкны ул берничектәгән ала алмаячак. Күрше 35-07 йортында яшәүчеләр дә шундый хәлдә. Без проведения законных всех прохождения всех вот этих вот процедур, он уже начал реконструкцию первого этажа, начал строить дебаркадер.
И только после того, что как мы начали жаловаться, наши жалобы пошли, это приостановили. Барлык сораулар буенча да эшмәкәр шәһәрдәшләргә прокуратурага мөрәҗәгать итәргә киңәш итте. Өстәвенә биредә азык-төлек кибете ачылмаса, бүген иртәгә чираттагы алкомаркет барлыкка килергә мөмкин дип белдерде ул. Придет какая-нибудь пивная компания. Не надо пугать нас, пожалуйста, не надо. Я не пугаю вас. Пугаете вы, уже не Я первый завтра раз этим продам, говорите. придет другой. Шәһәрдәшләр эшмәкәргә бирешергә җыенмыйлар, үз хокукларын яклау өчен төрле инстанцияларга мөрәҗәгать итәргә уйлыйлар. Мәргән Файрушина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Фатирны бушатырга 62-нче комплекста яшәүче шәһәрдәшебезгә шундый таләп куйганнар. Сәбәбе торак коммуналь хезмәтләр өчен түләмәү. Суд карар чыгарган вакытта бурыч 142 мең сум булса, хәзер инде 170 мең сумнан артып киткән. Тулырак Эльвина Андрова сюжетында. Фатирга керү белән пычрак идәннәр, кухня плитәсе, стеналар күзгә ташлана. Юлмаган савыт-саба, бүлмәдә начар ис. Ират аерылган, балалары аерым яши. Фатирда бер хатын-кыз белән торган. Элек сантехник булып эшләгән, күршеләре аны яхшы кеше буларак характерлый. Ләкин алкоголь белән мавыгу аны әлеге күңелсез хәлләргә китергән. Нормально живет, нормально, порядочно. Стараюсь мужей. Выпивали, тут у него постоянно кто-то собирался, приходил. Я иногда ругалась, конечно, но такой уж образ жизни. Бесполезно ругаться. Да, ругаться бесполезно было. Вам неоднократно были высланы требования с нашей службы о выселении. Вы знали о данном решении суда. Данное решение суда вами не исполняется. Сейчас будет принудительное выселение ваше. Ират хусусыйлаштырмаган 2 бүлмәле фатирда яшәгән, суд карары буенча аны малосемейкага күчерәләр. Данному должнику было выслано по почте постановление о возбуждении. Также неоднократно высылались требования с принудительным исполнением. Данным должником данные требования игнорировались. Это было крайнее решение, оно справедливое. Будет примером для многих неплательщиков за уже потребленные жилищно-коммунальные услуги. Случаются разные трудные случаи, но ведь мы же входим в положение. Бывает соглашение на структуризацию долга. То есть с каждым человеком, с каждым задолженником работаем индивидуально. Но в данном случае уже было много решений суда о взыскании задолженности. Долг человек не погасил. Бу йортта хусуслаштырмаган фатирда яшәүче тагын 2 кеше бар. Аларның бурычлары 100 меңнән артык. Алар белән әҗәтләрен түләттерү буенча эш алып барыла. Йортның гомуми бурычы 4 миллион ярымга якын. Коммуналь хезмәтләр өчен 6 айдан артык түләмәү, мәҗбүри түләттерү буенча чаралар күрү өчен сигнал булып тора ди белгечләр. Торакчылар коммуналь хезмәтләр өчен вакытында түләргә авырлыклар килеп чыккан очракта проблеманы бергәләп хәл итәргә киңәш итә. Эльвина Андрова, Ленар Солтанов, Яңалыклар. Шәһәр мәктәпләрендә дәүләт йомгаклау аттестациясына әзерлек башланды. Инде 4 декабрьдә 11 сыйныф укучылары инша язачаклар. Әлеге язма эшне башкару мәҗбүри, ул бердәм дәүләт имтиханнарын тапшыруга керү билеты булып тора. Укучыларга 5 юнәлеш буенча темалар билгеләнгән, аны язуга 3 сәгать 55 минут вакыт биреләчәк. Иншаның төгәл темалары исә имтихан башланырга 15 минут кала билгеле булачак. Удмуртия күргәзмә үзәге һәркемне яңа ел ярминкәсенә чакырам. Күпләр инде хәзер үк яңа елга бүләкләр һәм күчтәнәчләр турында уйлана. Буларның барысында 65-нче комплекста Эссен гипермаркеты янындагы павильонда сатып алырга мөмкин булачак. Яңа ел ярминкәсендә сез һичшиксез бәйрәм табынына төрле деликатеслар һәм ингредиентлар таба аласыз. Сырның бик күп сортлары тәкъдим ителә. Фермер көнбагыш майы яки татлы гранат бөртекләре дә ризыкларга хуш исле үзенчәлекле тәм бирә. Ит, балык деликатесларының киң ассортименты, табигый бал коллекциялары, чәйнең сирәк сортлары, фабрика тәмтүмнәре нәкъ биредә табарга мөмкин. Ризыклардан тыш зәвыклы тун һәм курткалар, баш киемнәре, аяк киемнәре тәкъдим ителә. Күргәзмәдә шулай ук көнкүреш техникасы һәм ярминкә товарлары уйнатыла. Удмуртия күргәзмә үзәге оештырган яңа ел ярминкәсе 4 декабрьдән 8 декабрьгә кадәр 65-нче комплекстагы Эссен гипермаркеты янындагы павильонда узачак. Бүгін менәшләр, мен сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Всероссийская выставка «Экспокама Мед» с 29 ноября по 1 декабря. Спецпредложение ведущих клиник города и республики в ВЦ «Экспокама». 5-9-лы һәм 1-ле. Башкалабыз Казанга комфортлы рейслар. Сезгә уңайлы булган тукталыштан алып китәбез. Һәр 10-нчы барып кайту бушлай. Күп каналлы бердәм телефон 5-9-лы һәм 1-ле.